الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد biz Qur'on darslarini davom etamiz. Ham bunga darsda biz Falaq surasi turida сөйләшеп китербез. Ham biz алдагы дарсларда әйткән инде, менә бу Ихлас, Falaq, Nas сүрәләре ул бик әһәмиятле һәм яттан белергә кирәкле булган сүрәләрнең берсе. Чөнки һәрберебез һәр көнне үзебезне күз тиюдән, сихердән, бозумнан сакланыр өчен шушы сүрәләрне укып, эшкереп торырга кирәк. Иртә белән 3 тапкыр иртәнге намаздан соң, шулай ук инде кояш баер алдыннан, йоклар алдыннан. Һәм без инде шуңа да менә тагын да тирәнрәк мәгънәләрен белер өчен аларның тәфсирен өйрәнеп китербез. Бүген инде менә Ихлас сүрәсеннән соң безнең менә шушы Falaq сүрәсе бара. Falaq дигән сүз ул иртәнге як, таң атуны аңлата. Falaq дип атала гарәп телендә. Ягъни иртәнге кояш аткан чорны араблар инде Falaq дип йөртәләр. Һәм без беләбез, кояш атканнан соң яңа көн туа. Кешеләр инде йокларыннан торып инде эшкә юнәләләр. Яңа тормышыбызның яңа бер көне башлана. Һәм шуңа да менә бу иртәнге көн безгә инде хәерлесен генә бирсен өчен, Аллаһ Тәгалә безне төрле бозыклыклардан, начарлыклардан сакласын өчен безгә инде шушы сүрәне укып, Аллаһ Тәгаләдән үзебезне саклау, яклауны сорарга кирәк. Һәм менә монда да инде иң беренче аятта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтергә куша, кул дигән сүз, әйт дигән сүз. Һәм менә бу каф хәрефе, каты хәреф. Һәм ул безнең кул дип әйтелергә тиеш. Шушы сүрәне укыганда кул, ягъни әйт дип инде кул дип әйтәбез икән. Бу мәгънәне үзгәртә. Мин моны инде Ихлас сүрәсендә дә әйтеп киткән идем. Чөнки кул дигән сүз араб телендә ул аша дигән мәгънәгә ия. Кул әйт дигән сүз. Шуңа күрә әгәр дә без кул әгъузу би раббил фалaq дип кенә укып китәбез икән, димәк сүрәнең, аятның мәгънәсе үзгәрә. Аша Аллаһ иртәнге таң аттыручы Раббысына сыйынамын дип. Бу инде мәгънәне боза һәм дөрес булмый. Шуңа күрә игътибарлы булырга кирәк. Менә бигрәк тә дугаларны, шушы сүрәләрне ятлаганда берәрне укытучы белән, муаллим белән ятлау хәерлерәк. Бу безне хаталардан имин кылырга ярдәм итәчәк инде. Кул әгъузу. Әгъузу дигән сүз ул сыйыну, яклау, сорау. Кемнән без саклау, сыйыну сорыйбыз? Би раббил фалaq. Рабб сүзе ул шушы галәмнәрнең тәрбиячесе, Раббысы, хуҗасы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән. Би раббил фалaq. Шушы таңны аттыручы, кояшны чыгаручы, шушы галәмнәрнең хуҗасы булган. Шулай бит, кояшны аттырган Раббыбыздан сыйыну, яклау сорыйбыз. Чөнки кояшны һәр көнне аттыра, чыгара үз вакытында кем? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Һәм моңа беркем дә кудрәтле түгел. Шулай бит. Теге Фиргавун да бит тәкъбирләнгәч, менә мин дә үтерә алам, терелтә алам дип кылларны китергәч, менә әгәр дә телим икән бу кылны мин үтерәм, телим икән яны яшәргә гомер бирәм, яшәтәм ди. Һәм инде безнең яраткан сөекле Пәйгамбәрбез Ибраһим алейһиссалам нәрсә ди? Син ди менә кояшны ди чыгарып, кояшны һәм батыра аласыңмы ди. Һәм белә инде Фиргавун моны булдыра алмаганын. Һәм моңа беркем дә кудрәтле түгел. Бернинди кеше дә, бернинди илаһ та, бернинди анда кешеләр уйлап чыгарган ялган илаһлар да бары тик кудрәтле кояшны чыгара ала һәм һәр көнне төгәл вакытта батыра ала. Бу Аллаһ Тәгалә генә. Шуңа күрә дә инде менә шушындый зур, көчле кудрәт иясеннән без инде саклау, сыйыну сорыйбыз. Һәм нәрсәләрдән саклау, сыйыну сорыйбыз? Шушы көн дәврендә, шушы кояшны аттырган көндә. Һәм инде Аллаһ Тәгалә үзе үк хәбәр итә, нәрсәләрдән сез
үзегезне саклауны, сыенуны сорыйсыз. Сыену дигән сүз менә шул синоним инде, ул яклауны, саклауны. Без бит инде кемнеңдер кочагына сыенабыз, үзебездән кечкенә бала булганда инде әти-әнинең куенына сыенабыз, шулаймы? Алар безне яклый дип инде үсә торгач инде, мәсәлән, кызлар кияүгә чыккач, ирләренең кочагына сыеналар. Алар безне көчле зат яклыйлар дип инде. Менә сыену кемгәдер булса да, кемнең артынадыр син яклау, саклау эзләп сыенасың, качасың. Һәм менә бездә адәми затлар шулай көчле заттан сыену, саклау эзләргә тиешбез. Һәм инде ул һичшиксез Аллаһ субханаһу ва тааля нәрсәдән? Мин шәрри ма халаqa. Монда халаqa. Халак ул барлыкка китерү. Шәр ул бозыклык. Ма нәрсәне? Ягъни нәрсә дигән сүз? Аллаһы Тәгалә бар иткән бозыклыктан, шул ук Аллаһы Тәгаләдән сыенам, саклау сорыйм. Бу галәмдә, бу дөньяда, бу тормышта без төрле явызлыклар, әшәкелекләр күрәбез. Шулаймы? Һәм кайбер кеше әйтер, ничек инде менә Аллаһы Тәгалә ул бит инде рәхимле, шулай бит кешегә мәрхәмәтле, яхшылык кына тели. Ни өчен соң ул алайса шушы явызлыкны, әшәкелекне барлыкка китергән? Гадәттә, еш чорый мондый сораулар. Мәчеткә килеп, менә хәзрәт, ни өчен ул шулай дип сорау бирәләр? Менә бит инде гарип кешеләр бар, менә шушындый зөлемлыклар бар, көчсезләрне кыерсыталар, гаделсезлек бик күп дип әйтәләр бит инде. Әгәр дә шушы явызлык, әшәкелек, гаделсезлек булмаса, без яхшылыкның кадерен белмәс идек. Без начарлыкны яхшылыктан аера белмәс идек. Шушы начарлык булганга гына күрә без караны актан аера беләбез. Һәм Аллаһы Тәгалә сынар өчен барлыкка китерде. Менә бар начар әшәкию. Шулаймы? Кешеләрне кыерсыта аласың, син алдалый аласың, урлый аласың, башка төрле явызлык кыла аласың. Бар шушындый яхшы юл. Гаделлек юлы, дөресен генә сөйләү, ярдәмләшү, бер-береңә юл кую. Һәм син кайсысын сайлап аласың, шуның белән инде син Аллаһы Тәгалә ахыр чиктә инде нәтиҗә булачак. Һәм ул нәтиҗә инде ул син изгелекләр кылып, иман китереп, яхшы гамәлләр кылып яшәсәң җәннәт, әгәр дә инде син шушы явызлык юлына, шәкелек юлына басып, гөнаһлы гамәлләр кылсаң, ул инде җәһәннәм. Һәм бу дөньяда да күрәбез, кеше бәрабер гомер буе начарлык кылып яши алмый. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә бәрабер аны урынына утырта. Я ул юл фаҗигасендә ләгиб инвалид кала, я аны инсульт суга, я һәм башка менә күрәбез инде. Андый һәр көнне гомере буе теге, хәтта әгәр дә гомере буе явызлык кылып, әшәкелек кылып яшәсә дә, ул үлеп киткәч, бу дөньядан киткәч, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә болай гына калдырмый. Ул бәрабер җәзалаячак. Һәм ул әшәкелекне бит уйларга кирәкми. Без начарлык, әшәкелек кылабыз икән, Аллаһы Тәгалә шушы безнең начарлык аркасында безнең якыннарыбызны да сынарга мөмкин. Безнең балаларыбызны, шул яки хатыныбызны, яки иребезне, яки якын туганнарыбызны. Шуңа күрә моңа бик каты игътибарлы булырга кирәк. Тегене начарлык кылам, әле бер нәрсә булганы юк дип, Аллаһ Тәгалә, Аллаһ сакласын, балаларыбызның сәламәтлегенә зыян китерергә мөмкин. Шуңа күрә нинди генә рәвештә дә гөнаһ кылу, начарлык кылу бүтән адәми затларга аның бер нәтиҗәсе булачак. Шуңа күрә сакланырга кирәк. Гомумән бар җан иясенә, кешеләргә дә, хайваннарга да начарлык кылырга, шәкелек кылырга инде тырышырга кирәк. Бүгенге көндә инде кызганычка каршы, теге гадел булып, дөресен генә сөйләп, изгелек юлында яшәгән кешегә бәрабер җәмгыятьтә әзрәк авыррак. Чөнки аны беләләр, яхшы кеше дип алдалыйлар инде. Һәм башка төрле аңа карата зөлемлек кылырга мөмкин. Әзрәк авыррак яхшы кешегә, дөресен сөйләүче кешегә яшәргә. Ләкин сабыр итәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә һичшиксез хәерле нәтиҗәсен бирәчәк, бәрабер бәрәкәтен бирәчәк Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Һәм Аллаһы Тәгалә бар иткән, Аллаһы Тәгалә шушы начарлыкларын бар иткәч, шушы бар итүче
аннан сакларга да кодрәтле. Шуңа күрә шуннан без инде нишлибез? Яклау, саклау сорыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үз бар иткән начарлыктан ул үзе генә кодрәтле аннан сакларга. Бүтән беркем дә бер нәрсә дә саклый алмый. Ва мин шәрри гасиқин иза вaqabadi. Хәм нәрсәдән ди шәр бузыклыкты инде. Гасиқин, гасиқ дигән сүз ул төн дигән сүз, караңгылык дигән сүз. Иза вакыт, әгәр вакытта дигән сүз инде. Вaqab капланган дигән сүз. Нәрсә дигән сүз? Ягъни кич җиткәч, кояш баткач, безне караңгылык каплый. Шулай бит? Вaqab каплый. Нәрсә? Гасиq. Ягъни караңгылык, шундый ни. Һәм беләбез бит инде караңгылыкта үзенә күрә нидер бер куркынычлык бар. Шулай бит? Кара төстә бит ничектер күңелгә шундый никертә инде шик тудыра, караңгы төндә дә ничек көндез рәхәтләнеп йөргән шикелле бәлү шикләнә башлый, ишекләрен бикләп куя. Караңгылыкта беләбез инде бик күп әшәкелек, бозыклык эшләнә. Һәм чынлап та менә теге карасак криминаль хроникаларында теге телевизордан да күрсәтәләр бит инде күп кенә менә бу караклык, анда көчләү, талау, үтереш һәм башка төрле бозыклыклар күп вакытта төнлә эшләнелә. Төнлә. Ни өчен? Чөнки күп кеше йоклый, күрми, шуңа күрә инде менә бу бандитларга дигән җинаятьчеләргә үзенең явызлыкларын чынга ашырырга җиңелрәк. Һәм шуңа да без Аллаһ Субхану ва Тәгаләдән нишлибез? Шушы караңгылыкны каплап анган караңгылыкта булган барлык начарлыклардан да Аллаһ Тәгалә безне сакла, якла дип Аллаһ Тәгаләдән ялварабыз, сорыйбыз шушы сүрәне укып. Чөнки Аллаһ Тәгалә генә бар иткәч, шушы төндә була торган барлык явызлыклар инде һәм ул гына аннан саклап ала. Һәм нәрсәдә? Тагын нәрсәдән? Беренче Аллаһ Тәгалә бар иткән барлык әшәклектән дидек, һәм төнлә кылына торган шулай ук явызлыклардан саклануны сорыйбыз дидек. Күп кенә нәрсә дидек? Әшәкелек, начарлык төнлә караңгылыкта эшләнә. Һәм менә шушы эшләнә торган начарлыктан да без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Ул безне сакласын, имин кылсын иде. Һәм шулай ук ва мин шәррин наффасати фил уқад. Һәм шәрри явызлык әшәкелегене наффасати. Наффасат, нафас дигән тамыр ул өрү. Өрү менә бу дип текерү, нафас дип атала. Һәм монда бит тә бар. Тә менә бу гарәп телендә хатын-кыз җинсенә күрсәтүче тә, ягъни өрүче хатын-кызларга дип. Нәрсәгә өрәләр? Фил уқад. Уқад түйен дигән сүз. Ягъни нәрсә дигән сүз? Түйеннәргә өрүче сихерче хатыннарның явызлыгыннан Аллаһ Тәгаләдән сыйыну, яклау сорыйм ди. Менә бу аят инде нәрсәдән саклауны сорый торган аят? Сихердән. Без беләбез, бүгенге көндә дә менә кешеләр тилмерә шушы куркыныч афәттән, ул сихерчелектән. Шулай бит? Ирне хатыннан айырыр өчен сихерчегә баралар. Яки берәр кешенең анда бизнес үсеп китә дә, конкуренты барып сихерчегә сихерли, аның инде бизнесы бетсен өчен. Яки күршесе яхшырак эшләп китә дә инде, бу сихерчегә барып сихерли. Һәм нәрсә белән сихерлиләр? Сихерләргә мөмкиннәр кешенең чәчен алып, тырнагын алып, фотосурәтен алып, карточкаларын алып инде шуларны сихерчегә алып баралар да, алар әпсен-төпсеннәрен укып, түйеннәр бәйләп, дип өреп, үзләренең нәрсәндер укып инде кешегә сихер кертәләр. Һәм шушы ни өчен хатын-кызлар дип килә? Гадәттә күп вакыт сихерчелек белән шөгыльләнәләр кемнәр? Хатын-кызлар. Шуңа да менә монда тиеннәргә өрүче сихерче хатын-кызлар явызлыгыннан Аллаһ Тәгаләдән сыйыну, излим, саклау, излим дип Аллаһ Тәгаләдән ялварабыз. Һәм
соңгы 5-нче аятта Аллаһ Субханаһу ва Тааля шулай ук нәрсәдән саклау сорарга куша. Ва мин шарри хасидин иза хасада. Һәм шулай ук шәр явызлык, әшәкелек, начарлык хасидин көнчелекле кешедән иза хасада, ул көнчеләгән вакытта һәм көнченең көнләшкән вакытта булган явызлыгыннан күрәбезме? Безнең тормышыбызда бик кирәкле, әһәмиятле явыз, әшәке нәрсәләрдән Аллаһ Тәгалә саклау, сыенуны сорарга куша. Ул көнчелек, ул сихерчелек, ул төннә кылына торган явызлык, әшәкелекләрдән һәм барлык кешеләрнең дә, хайваннарның да кешегә сала торган инде Аллаһ бар иткән явызлыкларыннан шушы сүрәне инде укып яклауны сорарга куша. Һәм нәрсә дидек? Тагын бер кабатлап китәм. 1-нче аятта Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Кул а'узу би раббил фалaq", әйтте. Таң Раббысына сыенамын ди, яклау, саклау сорыймын ди. Нәрсәләрдән? Икенчесе мин шарри ма халaq ди. Ул юктан бар кылган нәрсәләрнең явызлыгыннан ди. Һәм ва мин шарри гасиқин иза вaqab ди. Караңгылыкның һәр нәрсәне каплаган вакыттагы явызлыгыннан ди. Һәм 4-нчесе ва мин шарри наффасати фил уqad ди. Тиеннәргә өрүче сихерче хатыннарның явызлыгыннан ди. Ва мин шарри хасидин иза хасада ди. Һәм көнченең көнләшкән вакытта булган явызлыгыннан ди. Менә тормышыбызга карашак, бүгенге көндә бик күп кешеләр килә. Менә хәзрәт Шөкер Балый Галди күз тидеме шунда ди. Ниндер бозым кирдеме ди. Менә бу бик әһәмиятле сүрәләр име. Күз тиюдән дә сакланыр өчен. Бигрәк тә инде безнең татар халкы инде һәрберебез беләбез, көнче халык бит инде. Шулай бит көнчелибез бер-беребезне. Әле ул ярар теге ак якты көнчелек булса. Шулай бит яхшылыкта күреп, карам инде яхшы булыйм әле дип ярышсак изгелек юлында. Бу яхшы көнчелек. Монсы рөхсәт ителә. Мәсәлән, бер кешене күрәбез икән, Аллаһ юлында бик күп мал сарыф итә. Шулай бит фәкыйрьләргә булыша, анда тол хатыннарга булыша, операциягә, даруга мохтаҗ булган кешеләргә анда акчалата ярдәм итә. Машалла, кара әле ди, күп изгелек кыла. Мин дә шундый булыйм әле, изгелек кылыйм әле, мохтаҗларга ярдәм итим әле дип менә акчалар сарыф итә. Әлхәмдүлилләh, менә бу ак көнчелек, яхшы көнчелек. Әгәр дә син инде көнчелисең икән, синең күршеңнең йорты зуррак, ул яхшырак, кыйммәтлерәк машинада йөри, һәм син шуның белән көнчеләнеп инде аңа төрле явызлыклар, зыянлыклар кыласың килеп, качан инде бәрелә, качан инде өе яна дип шундый көнчелек туа икән. Алла сакласын, менә шушы көнчелек белән бит әле күз тию ихтималы да бар. Бу бит күз тию хаклык бит ул. Әгәр дә кеше берәр нәрсәдән гаҗәпләнә икән, шулай бит. Һәм гаҗәпләнгән вакытта менә берәр нәрсәне ошаттык икән, берәр кичкенә бала күрдек име? Һәм ул инде машалла үз яшенә карамастан, кичкенә яшенә карамастан, мәсәлән, бик күпне белә икән инде, анда берничә тел белә ди. Анда бик күп шигырьләр, анда Кур'ан аятлары ятлаган ди. Машалла, шул вакытта без әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән бәрәкәт сорап, Аллаһумма барик, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен сиңа, хәерлесен бирсен дип, баракалла фик дип, машалла, тәбәракалла дип, менә шушы бәрәкәт сорап әйтеп куймыйбыз икән, күз тию ихтималы бар. Әйе, монда инде көнчелек тә булмаска мөмкин. Көнчелек булып әле ул тагын да куркынычрак. Көнчелек тә булмый, шатланудан гына. Ләкин кешенең бит төрлечә, кемнеңдер күзе бик тиз тия. Кемнеңдер әлхәмдүлилләh күзе тими. Каты күзле кешеләр бар. Бу хакыйкать. Һәм әгәр дә шул вакытта бер кешене күреп, анда бер матурлыкны күреп, байлыкны күреп, көчле кешене күреп, инде берәр шундый интеллект ягыннан шундый яхшы хәтерле кешене күреп, без сокланып инде бәрәкәт сорамыйбыз икән, ватта күз тиергә мөмкин. Һәм шулай күз тиюдән дә менә шушы Кур'ан сүрәләрен укып шөкер итәргә кирәк. Һәм шуңа да гадәттә бездә әзрәк кенә
Гыйлем җитмәү сәбәпле белеп бетермиләр. Һәм гадәттә субханалла диләр. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһны зикр итү бик хәерле, әмма дә ләкин бу әле күз тиюдән генә саклаудан җитеп бетми. Безгә менә кешедә күз тимәсен өчен әйтергә кирәк, тагын бер калаклыйм инде, бәрәкәт сорарга кирәк. Шушы аның матурлыгымы, зихенеме, хәтереме, байлыгымы тагын да дәвам итсен, күбәйсен өчен бәрәкәт сорарга кирәк. Менә шушы бәрәкәт сорау Аллаһ Тәгаләдән күз тимәскә бер сәбәп була. Тагын бер калаклыйм, ничек итеп? Аллаһумма бәрик. Эй Раббым, бәрәкәт бирсәң иде. Бәракаллаһ фик. Сиңа Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен. Яки мәшәалла тәбәракалла. Аллаһ Тәгалә теләгән һәм бәрәкәтен бирсәң иде. Шушы 3 дуа. Тагын бер тапкыр укыйм. Аллаһумма бәрик, бәракалла фик, мәшәалла тәбәракалла. Менә күз тимәсен өчен шушы дуаны әйтергә кирәк безгә. Менә шушы күз тиюдән саклый. Һәм гомумән инде менә үзебезне тагын сихердән, менә бу көнчелек рәвешендә кылына торган күз тиюләр, көнчелек аркасында сихер кылына шулай ук бит инде. Менә безгә зыян салмасын өчен менә шушы һәр вакытта да тырышырга кирәк, шушы Ихлас, Фәләк, Нас сүрәләрен укып, иртә белән кояш чыкканчы 3-4 тапкыр укырга, кояш батыр алдыннан 3-4 тапкыр укырга, йоклар алдыннан 3-4 тапкыр укып үзебезне эшкәргә. Һәм менә бу сәбәп булачак Аллаһы Тәгалә менә шушы сихердән дә, күз тиюдән дә, көнчелектән дә саклану өчен. Бүгенге көндә бигрәк тә менә буны укып Аллаһтан гел сорарга кирәк. Чөнки бүгенге көндә кешегә сихер кертү, күз тирү бик җиңел. Чөнки бүгенге үзебезнең тормышыбызны без барлык галәмгә ачып салдык. Шулай бит? Без гаиләбезне күрсәтәбез, анда кая ял иткәнебезне күрсәтәбез, нинди машинада йөргәнебезне, өйдә нишләгән, бөтенесен күрсәтәбез. Бөтенесе дә бит әле теге пак күңелле чиста кешеләр түгел. Шулай бит? Дошман булмаса да, яхшы тормышыңа көнчеләнеп караган дусларың булырга мөмкин. Шулай бит? Һәм ачуың чыгып, синең шушы интернетка куйган карточкаңны цветной матур итеп фотобумагада чыгара да, син интернетка куйган анда гаиләң белән, балаң белән сихерчегә алып бара да, шушы гаиләгә, шушы кешегә сихер кертә әле дип, Алла сакласын инде, нитергә мөмкин, сихерләргә мөмкиннәр. Һәм шуңа да инде менә безгә кирәк-кирәкмәстән бөтен тормышыбызны галәмгә чыгаруга сакларга кирәк. Чөнки бу бер адым менә кешеләрне шушы көнчелеккә этәрүгә. Бигрәк тә менә балаларыбызны саклыйк, менә бу әгәр дә алар бик күбәйеп өйрәнә, нитә икән, аны төшереп бөтен кешегә, барлык галәмгә чыгарудан сакларга кирәк. Чөнки менә бу үзебез сәбәпче булабыз, күп вакытта үзебезгә менә бу бозым кертүләрдән, сихерләрдән, күз тиюләрдән нәрсәсе аркасында менә барлык галәмгә бөтен үзебезнең тормышны күрсәтүдән. Шуңа күрә менә бу теге әйтәләр бит, счастье любит тишину диләр бит әле. Бәхетлелек шу тыйнаклыкны ярата дип. Һәм шуңа да күбрәк теге тыйнаграк булсаң, барлык инде байлыгын чынга барлык галәмгә күрсәтмәсәң, менә бу байлыгын дәвамлырак, бәхетең озынрак булуга бер сәбәп була. Кызганычка каршы менә бу кеше үзен бөтен шушы рәхәт тормышын күрсәтәсе килә. Әлхәмдүлилләһ, теге бик әйбәт. Әмма дә ләкин бит аянычлы хәле бар. Көнче кешеләр күп безнең арада. Шушы көнче кешеләр бозын сихер кертергә мөмкин. Ир белән хатынны айырырга мөмкин. Әле син күрсәтмичә дә бәрбер көнчеләр бар. Һәм менә шушы көнчеләр сиңа сихер бозым кертмәсен өчен нишләргә кирәк? Безгә һәр вакытта да калбне Аллаһ белән бәйләп, менә шушы сүрәләрне укып, үзеңне эшкәреп торырга кирәк. Әйе, һичшиксез Аятел Курси дә бар әле, аны да үтәчәк без инде. Тәһарәтле йөргән кешегә шулай сихер бозым кирү ихтималы аз. Һәм гомумән галимнәр әйтә, менә ничек сихердән, бозымнан, күз тиюдән, бу көнче кешеләрнең зарарыннан сакланырга. Алар әйтәләр, иң беренче инде 5 вакыт намазны төгәл куелган үз вакытында уку диләр.
Икенчесе тәһарәтле йөрү. Чөнки тәһарәтле йөрү ул кешенең чиста пак булуын күрсәтә. Ә менә бу бозыклык, сихер, менә бу көнчелекнең начарлыклары, күз тиюләр ул чиста пак җиргә керә алмый. Ул керә пычрак җиргә генә. Һәм шуңа күрә һәр вакыт тәһарәтле йөрсәң, бу бик көчле иммунитет була. Менә шушы сихер, бозын, күз тию керүгә. Өченчесе ул иртәнге һәм кичке зикрләрне әйтү. Һәм иртәнге кичке зикрләрнең берсе иртә белән кояш чыккансы, кояш баер алдыннан шушы Ихлас, Фәләк, Нәс сүрәләрен 3-шәр тапкыр уку. Һәм дүртенчесе йоклар алдыннан без бит әйттек, име? Төннең караңгылыкның явызлыгыннан саклауны сорыйбыз. Менә төнне безгә сихер кермәсен өчен, төрле бозыклар кермәсен өчен йоклар алдыннан шушы сүрәләрне укып, Ихлас, Фәләк, Нәс кул эченә өреп, 3-шәр тапкыр тәнебезне тулысынча сыпырып ятабыз. Һәм бишенчесе һәр вакытта да Аллаһны зикр итү. Шулай ук Аллаһны зикр иткән калб, күңел анда бер ничектә шушы бозык начар әйберләрнең тәэсире булмаячак. Чөнки Аллаһны зикр итеп, күңеле Аллаһ белән бәйле булган. Шундый пак күңелгә Аллаһ Тәала үзе саклаячак. Әгәр дә без ашар алдын бисмилла әйтәбез икән, аша бетергәч әлхәмдүлилләh, идән чыгып киткәндә бисмиллаһи тәвәккәлту алаллаһ ва ла хаула ва ла куввата илля билләh. Бар эшемне Аллаһка тапшырып чыктым, һәм көч кудрәткә һәм куәткә Аллаһтан башка ия булган зат юк дип чыгып китәбез икән. Аллаһ Тәала шушы юлыбызда саклаячак. Машинага утыргач зикере бар. Шулай бит инде сәфәрнең бар үзенең дуасы, зикере. Өйгә кергәндә әйтелә торган дуалар бар. Кемгә кызык, Telegram каналга кереп карый ала. Анда мин көндә кирәкле укыла торган зикер дуалар дигән китапны PDF форматта җибәрдем. Кемгә кызык, кемне яклыйсы килә, кереп ала. Һәм менә шушы һәр вакытта да Аллаһны зикр итсәк, ширатта булганда да бит инде киштәләп итмәй, әлхәмдүлилләh, субханаллах, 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 Аллаһны зикр итеп торабыз икән. Менә бу бер сәбәп була безне төрле шушы бозыклыклардан сакларга инде. Шуңа да менә күңелебез чиста пак булып һәр вакыт Аллаһны зикр итсәк, менә шушы сөйләп киткән 5 сәбәпне кулланабыз икән. Аллаһны зикр итүнең иң хайырлы зикр ул Кур'ан уку. Менә шушы Кур'анны һәр вакытта да шулай укып йөрергә тырышабыз икән. Яттанмы, китап рәвешендәме, телефонданмы, менә ятладык бит мәсәлән. Фатиханы ятладык, Бакара сүрәсенең 5-нче аяты, менә бу Кул Аллаһны, Фәләкне ятладык, Нәсне ятладык. Һәр вакытта да укып торабыз икән. Бу шулай бер сәбәп була, чөнки Кур'ан уку ул күңелләргә тынычлык салучы һәм төрле калб авыртулардан, менә шушы бозыклыклардан, күз тиюләрдән, сихерләрдән саклана торган бер шифа булып тора. Шуңа күрә менә шушы Кур'анны да һәр даим укып торсак, бу шулай ук бер сәбәп була, бер адым була үзебезне төрле бозыклыклардан сакларга инде. Һәм һәр вакыт дугада булыйк. Аллаһ Тәаләдән сорыйк: "И Раббым, бер Алла, мине сихерләрдән, бозымнардан, күз тиюләрдән, көнче кешеләрдән сакласаң иде" дип. Һәр вакытта да мине саклаучы булсаң, бозымнар керттермәсәң иде. Менә хакыйкатьтә име Аллаһ Тәаләне саклый ала. Бернинди муенга таккан талисманнар да, аддагалары да, анда машинага илгән төрле анда талисманнар да, өйгә кертеп куйган төрле саклый дигән агачлар, ташбакалар анда һәм башка әйберләр дә берсе дә саклый алмый. Чөнки булар кеше уйлап чыгарган нәрсәләр. Булар үз-үзләрендә саклый алмый. Һәм шуңа үз-үзләрендә саклый алмач, ул кешене дә саклый алмый. Шуңа күрә менә безне барлык бозыклыктан да, күз тиюдән дә, сихердән генә саклый ала Аллаһ Тәгалә генә. Чөнки ул шушы бозыклыкны, сихерне барлыкка китергән һәм үзе генә шушы явызлыктан саклап кала ала. Шуңа күрә ялварыйк, Аллаһка гына тәвәккәл кылыйк, Аллаһтан гына сорыйк, шушы барлык бозыклыклардан да сакласын өчен. Шуңа күрә бернинди миләш агачлары да, бернинди талисманнар да, бүтүләр дә, аддагалары да, бернинди анда статуяларда өйгә куялар бит сакласын өчен, алар берсе дә саклый алмый. Чөнки алар андый могҗизага, андый көч-кудрәткә ия түгел. Бары тик көч-кудрәткә саклый торган ия Аллаһ Тәгалә генә. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәүфик, һидаят бирсен,
калепләребезне Аллаһ белән генә бәйләп, һәм Аллаһтан гына яклау, сыену, саклау сорарга насыйп әйләсен иде. Һәм һәр барчабызны да Аллаһ Субханаһу ва Тааля сихерләрдән, көнче кешеләрдән, бозыклыклардан, күз тиюләрдән сакласын. Бары тик аңа гына итәгать итеп, ул кушканнарны гына үтәп, тыелганнардан тыелып, бу дөньяда да һәм ахирәт дөньясында да бәхет, сәгадәтле, исән, имин тормышларда яшәргә насыйп әйләсен. Субханакаллаһ бихамдик, ва ашһаду ан ла илаха илля ант, ва астагфирука ва атубу илейк.